Bizning avul oznaqayda bek hikmatli kishilar avuli. Anda Йомыркаңа кişiler endi, benim әтидә юморисы. Кişiden күлү, өзүңнән күлү бик кишле. Язган вакытта мен сүзлекләрне караштырам алдан. Чөнки хәзер бит тел йомыла бара. Көне буе татарчада сөйләшмәскә мөмкин. Кешеләр белән дә сөйләшү бетте бит, хәзер үзең беләсең, әкрен генә. Менә шул сүзләр байлыгы онытыла башлый хәзер. Шуларны яңартасың. Пианинода уйнап караган кебек көй язар алдым. Сүзлекләр бик ни ярдәм итә инде. Әлбәттә, сүзлеккә ышанып кына утырсаң булмый инде, соңыннан килә. Язганда үзеннән үзе килә инде. Мин аны әйтә алмыйм, бу процессын ничек. Ул һәр әйбер үз вакытында языладыр инде, күрәсең. Элек гомер буе төндә язадыр мен, кич белән. Хәзер юк, иртән нишләптер. Кичкә мен язасы килми бит. Гомумән әле хәзер бу моментта гомумән язасы килми, дөресен әйткәндә. Теге дөнья әллә эшләде бит. Бүтән нәрсә үзгәрде, психология кешеләрнең. Бер сәнең кадере калмады. Безне азнакайдан килеп, Тукай мәктәбенә берәү фотога өйрәтте, шулай төшерүгә. Мин шунда нитеп калдым, кызыгып. Булай фотоаппаратым юк иде башта. Аннары алдым инде. Мин Чернобыль ул вакытта бит пленка инде, үзеңдә. Чыкканчы фотоны бит белә алмыйсың, чыкканмы юкмы икән. Менә хәзер аны кешегә сөйләсәң, ул аптыраганмы? Хәзер шунда ук беләсең бит, чыкканмы юкмы икән. Әлек бит бик ни иде ул. Аны ничә растворда эшлидер яңа кергән. Ну, фотолар просто гына инде. Аннары төшермәдем мин ничәдер еллар. Гомумән төшермәдем. Соңыннан фотоаппаратлар яхшырды хәзер теге. Әллә ни башта кирәкме кебек. Ну, ул алай гына түгел. Хәзер катлаулырак аны ичендә компьютер утыра, фотоаппарат. Шуңа күрә хәзер катлаулырак та да бер караганда, икенче караганда син шунда ук күрәсең үзең хатаң. Менә шул миңа. Андыйлар күп инде ул. Гөмбәләр төшердем мин, чәчәк таҗларыннан сүрәтләр чыгардым инде. Зурайтам, тегеннән килеп чыга, үзем дә күрмәгән булам мин. Аннары инде теге панорамный күренешләр. Мин шаккатып карыйм, менә фотолар кешеләрдә бар, әллә инде инде. Компьютер аша эшләр күбрәк. Портретлар бар минем, язучыларның. Хатын-кызлар да бар анда. Ну, кызларын төшерү өчен гел тузып йөрергә кирәк бит фотоаппаратны. Мин табигатькә чыгам, анда бит юк, тауларда кызлар юк. Ташлар. Рөстәм Кутуй прозасы шагыйре миңа. Аны үзендә күреп беләм мин яхшы. Аның кебек кыяшлы проза беркем дә яза алмый. Ул русча язадыр. Рус телендә алай язучы гомумән. Аны мактап язганнары да бар, русларның да Мәскәүдә. Ул ниндидер акварель стиле андай кешедә юк. Аны нишләптер күп кеше белмәй, нигәдер белмәйм, нәрсәгәдер. Аннары Чехов инде минем. Ул кешелек яшәгән вакытта Чехов хикәяләр калачагын бар. Шуннан узып булмай, шундый хикәя стиленнән. Аның бер хикәясеннән кино куеп була бит. Чехов. Кичкенә генә хикәядән дә, шундый кеше. Мин бит язучылар оештырылганда эшләдем. 5 елга якын эшләдемдер инде. Пропаганда бюросы бар янда элек. Районнарга чыгу, авылларга язучылар белән бригада оештырып, артистлар белән әдәби музыка кешеләр үткәрәләр. Мин шунда эшләдем бит. Ул үзенә үзе аралашырга туры килде инде. Мин аны теге махсус языйм әле булар турында төркә бармадым мин бернәрсәдә. Хәтергә генә таянып инде. Менә бу яңа әсәрдә шулай ук язам әле, теге моңча язмаганнан.
кайбир үлкен кишилер бар, андай Гариф бар, мисалы үчүн Кур'ан сүрелери язган язучы бит. Анын Кур'ан сүрелери чыкканын биледир мен аны окумадым. Улугта Кур'анны билмедир Кур'ан тутуп караган жок өзүнө. 40 жылга жакын өткөч мен аны алып карадым. Менде бар ол китап, бар. Чок каттан ол шул кадер зур гына иштеген экен. Ялган язган. Ялган. Мен Наби Дәүли шигыры ол аның яшөө белән үлем арасындасың, мен шул үсмер чакта окуп ятлап битергән идем. Тик безгә җыелалар үлкәннәр. Укайлы дигән. Мен уже карап тормыйдыр идем. Син карап укыдылар теге ятланып биткән теге. Тегеләр мине үзеннән чыгарады билгеләр. Sonra indi birge anım bilen girdik neydi? Yollarda kızık şey. Kreşin avulunda yürüyoruz. Jey kızı gün. Kile de düşe şirin aşıp koyarlar tabi traktör esler yanında yani. Kile de düşe aşağı bulmayın. Şundan kayıttık bir nasıl ötüge şista gına yiyittiğinde siz de koyak gideriz. Biz aytıyoruz biz çıkış yasap kaytarız dizgine. Yarın ben aşağı hazırlayıp durumum diye. Şundan nerse hazırlayayım diye. Bürük aşağı hazırlayıp kurmak özmeyi aytam. Yomırka pişiriyoruz. Şundan Nabi Dәүли aytam. Nişep çin çıkkaş yomırka neytiyorsan. Aşısı kelebek. Aytam аңа чебен düşmeyi. Nabi ağa. Küldü bu. Şundan koyttık. Koytsak. Bir kırıklap yomırka pişirgen. Her birisini açıp koygan bedi. O криминальный из чөбет ол нишесең де Йомыркаңа. Нинди чиста болсаң да. Ашый алмадың. Шунан мени көрген сайын ничек чебен түшмейме Йомыркаңа деген болду. Ну, ветерандар, соғыш ветераннары көбісі ол соғыш турында ялған яздылар. Дұрысын айтканда, дұрысын айта алмадылар. Ол соғыш бик эшекей бербейт ол. Мен яздым да ана теге вакытта Габдрахман Әбсәнов романнарын окуп мен качан бизде өсүп итербизде соғыш чыгар экен деп бизде батырлык ишлерибиз деп кыяланадыр. Теге соғыш уен кебек дегенде. Өлгөн киши бакытлыраак тыйыладыр исен калганга караганда. Ана Муса Желинине тура сокланам. Мен шагыйре буларак илик кабыл этмедир. Но менә бу төрмәдә язган шигырьләре аның гаҗәп. Батырлык үрнәге буларак, теге ватанны ярату үрнәге буларак, ул бер кем ала яза алмаган, дөресен әйткәндә, бер кем дә язган шигырьләр. Ул действительно затлы булган ул. Мен аның ни ясаган рәсемен, шул һәйкәл Казанга килеп, Азнакайдан выставкада катнаштым, шулай ясап. Шок катып берден мен тирәсендә шылбыр неге бәйләнгән бит символик. Мен яздым, татар халкыма 1000 еллар буе әзерләнгән, генетик яктан. Инде сугышлар кичереп генетик. Булай гына булмай, герой ясап булмай. Әдәбиятның киләчәк язмышы ничек булыр? Мен аны уйларга да куркам берсен әйткәндә. Әдәбият кирәк булырмы кешелеккә? Әдәбиятсыз кеше маймыл кебек инде ул. Маймылдан айырмасы юганы. Ничек булыр? Мен аны уйлый алмыйм. Бу техника нелер килеп керер микән әдәбиятка ничектер яңача. Укымыйча гына түшәмгә карап ятып кына кеше белергә өйрәнер микән шуны техника аша. Әйтик, менә безнең теге кагаз бит агачтан эшләнгән, табигатьтән китап битәйме? Без шул табигатьне сулап, табигатькә карап шын буяулары да ул вакытта хушисия китапның. Шулай укыдык бит мен. Без бит аны күз алдына китерергә өйрәнәдер теге нәрсә кешенең үзен. Хәзер бит ана ул экраннан уку бер нинди миңа башыма килмәй ул. Ул ләззәт бирмәй бит. Син аның мен күз алдына китерә алмассың бит теге. Şeşek, jil isin, bir nişik teni tamamsın sen de.
Сен экран бүтүнөй битиресиң, бош миңнең суырып ала ул энергиясын. Менә шуңа күрә киләчәктә бу экранга карап укулар калыр микән ул? Мин шуңа алып торам инде теге. Белмәйм. Фаразлый алмыйм мин дөресен әйткәндә. Чит телләр өйрәнергә кирәк. Главный менә безгә булмады ул. Безне махсус өйрәтмәделәр икән. Мин фарсы теле өйрәнеп карадым, немец теле укыганда юк. Аны шундый итеп әйтәләр, преподавать итәләр, өйрәнмәслек итеп. Югыйсә өйрәнәсе киләдер, булмады. Һәм чит илгә чыккач бик тын биткән кебек була теге. Иркенләп йөрмисең. Менә шуны гына әйтәм, калган белемен үзләре алар һәрберсе үз кирәген үзе белә, һәрбер яшь кеше дөресен әйткән. Минем тәҗрибә дә кирәкми аларга, минем сүзем дә кирәкми. Үзләре бер дөнья алар яшәсеннәр. Главный татар булсын, рус булып калсын. Milli жанны булырга тиешләр. Нинди генә техниканы белсәләр дә, нинди генә белем алсалар да, милләтенә тугры түгел икән, ул тамырына өзелгән була инде. Соннан кайта ул, соң була. Шу